яраткан тамашачыларыбыз. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова. Бүген ай буе барган кызу көрәшкә нәтиҗәләр ясыйбыз. Бик тиздән июль аеның абсолют җиңүчесе билгеле булачак. Шуңа күрә телевизор экраннарына якынрак урнашыгыз. Без башлыйбыз. Анастасия Макарова bir атнага Төркиягә ял итәргә киткән. Ялга продюсерым Рушана белән бардык. Төркиянең Бодрум шәһәрен сайладык. Андагы мөхит ошый. Чиста, тыныч шәһәр. Бу ялдан яңа көч, дәрт, илһам туплап кайтырга исәп диде Анастасия Макарова. Анастасияга күңелле матур яллар телибез. Лайыклы хитта кунакта Мәйдан каналының даими кунагы, якын дусты Рамиля Хайретдинованың ире Рамил Хайретдинов. Сәлам, Рамил. Сәлам, Юра, сәлам. Ничек кәйфләр? Аллага шөкер, барысы да әйбәт, супер. Рамил, җәйгез ничек уза? Аллага шөкер, эшебез дә, ялда итәбез. Хәзер безнең урак исте бит инде. Җәй айлары, туйлар, сабан туйлар, юбилейлар, авыл бәйрәмнәре. Шулай эшебез, тырышабыз, тырмашабыз. Аллага шөкер. Балаларыбыз авылда, үзебез монда. Менә балалар дигәннән сорамакчы идем. Мәктәпкә әзерлек башландымы соң әле? Бара, Аллага шөкер. Безнең кызыбыз быел 4-нче сыйныфка бара, малаебыз 1-нче сыйныфка бара. Аллага шөкер. Шуңа күрә әзерлек бара. Менә Алла бисалат итсә, бу атнаны инде без балаларны авылдан китереп, аларга киемнәр алабыз, Алла бирсә, шул әсбаплар алабыз. Әкрелеп кенә әзерләнәбез, шулай, Аллага шөкер.
Рамил, әмна гаиләгездә нинди традициялар бар сезнең? Сезнең гаиләгә генә хас булган. Безнең гаиләгә генә хас булган, без җәй айларында балаларыбыз авылда, без монда Казанда эшлибез, тырышабыз. Аннан соң бөтен кеше укыган вакытта, эшләгән вакытта без ялга барабыз. Менә шулай. Балалар, димәк, укымый булып чыга инде мәктәптә. Бер-ике атнага сырыйлар инде. Җибәрәләрме? Җибәрәләр, Аллага шөкер. Рамил, иҗатка килгәндә нинди яңалыклар, нинди сюрпризлар көтелә яңа сезонда? Без инде Аллага шөкер июнь айында ук бәйләнмәгән дигән җырыбызга авылда туганнар белән матур итеп клип төшердек. Ул клип нәкъ менә Без аны соңрак карыйбыз бүген. лайыклы хит табара. Аллага шөкер, тавыш бирегез безнең өчен дә. Рәхмәт. Һәм шулай ук инде Алла безне атласа, исән сау булсак, тиксен дип дигән җырыбызга август айында ул җырны чыгарып, август ахырларында клип төшереп, шундый планнар бар. Яңа сезонга дигәндә җырлар күп чыгарга тиеш, әмма дә ләкин без сан белән түгел, сыйфат ягыннан һәр вакыт эшләргә тырышабыз. Менә җырлар сайлаганда кайсыгыз җаваплы һәм уртак фикергә килмәгән чаклар буламы? Без икебез дә җаваплы, икебез дә сайлыйбыз. Уртак фикергә килергә тырышабыз. Аллага шөкер, чөнки әгәр дә уртак фикергә килә алмасак, без якыннарыбыздан, дусларыбыздан, шундый теге белгечләрдән киңәшләшәбез, алардан сорыйбыз. Аларның фикерләрен аннары тыңлап, алар белән ризалашып, шулай алга таба барабыз. Рамил, менә сез һәр вакыт кеше арасында йөрисез, әйме? Рамилә, бер-берегезгә көндәшү хисе бармы? Көнләшү хисе юк. Әгәр дә мин киресенчә, безнең мәсәлән дуэтта Рамиләне күбрәк яраталар, тамашачылар да, ирләр дә дип әйтәм инде. Шул ук мәсәлән концертларда, бәйрәмнәрдә чыгыш ясаган вакытта күбесенчә аны белән фотога төшәләр. Мин аның өчен киресенчә шатланам гына. Безнең көнләшү юк, чөнки без бит инде бер бөтен, бер гаилә. Мин теге популярлырак, ул әзрәк булсын дип андый нәрсә юк. Без икебез дә бер юлда, бер юнәлештә, киресенчә мин шатланам гына, сөенәм генә. Рамил, нинди музыка уен коралында уйнарга теләр идең? Баянда мин балачакта әзрәк кенә уйнадым. Музыка мәктәбендә бетердем. Баян классы буенча, әмма дә ләкин күптән уйнаган юк. Шуны кире кайтарып, рәхәтләнеп, издереп уйнар идем. Иң якын дустыңның исеме? Рамилә. Рамилә бүләк иткән иң кадерле бүләк. Үзе. Үзе? Әйе. Үзем бүләк иттем яңа, кияү чыкты. Рамиләдә ачуыңны чыгара торган һәм киресенчә ошый торган сыйфатлар. Ачуын чыгара торган аның бик күп йокларга яратуы һәм бик артык чиста булуы, гел җыштырып торуы, ошый торган ул туры сүзле. Рамил, Рамиләне ни дәрәҗәдә яхшы беләм дип уйлыйсың? 100% дәрәҗәдә беләм дип уйлыйм. Чөнки тикшереп караганда бар, алай да, булай да, төрле сынаулар ашада узганыбыз бар. Аллага шөкер беләм. Рамилә 100% Рамиләне инде кеше икән беләм. Бик яхшы. Рамилә пешергән иң тәмле ризык. Иң тәмле ризык. Бәлеш. Ит бәлеше. Ит бәлеше. Кем яки нәрсә белән горурланасың? Балалар белән горурланам, Аллага шөкер. Безнең балаларыбыз горурланырлык, Аллага шөкер. Гаиләгездә кем тиз кызучан? Мин тиз кызучан, әмма дә ләкин тиз сугынучан. Тиз кире кайтам инде. Рамилә дә кызу инде, без икебез дә кызу. Мин күбрәк кызучан. Бер-берегезгә юл биреп барасыз, әйеме? Тырыша була инде. Рамил, берәр кешене үпкәләтсәң, ничек гафу үтенәсең? Мин әгәр дә кемдә булса үпкәләтсәм, гафу үтенер өчен төрле ысуллар табам. Мин гомумән алганда, әгәр дә мин гаепле икән, үз гаебемне тану минем өчен авыр түгел. Кемдер алдында гафу үтенү, мин киресенчә гафу үтенергә яратам. Гаиләдә дә, тормышта да, эштә дә мин һәр вакыт беренче адым ясыйм. Рамил, тапшыруга килгәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Сине күрергә бик шат идек. Сиңа бик зур рәхмәт, сезгә бик зур рәхмәт Мәйдан каналы. Мине чакырган өчен, безне чакырып торган өчен. Шулай бергә булыйк, бердәм булыйк. Һәр вакыттагыча Мәйдан каналын карагыз. Мәйдан каналын карасагыз, безне күрерсез. Хәзер клипка күчәбез. Күргән сайын хамам сокланам.
Диләрә Палатова әнисенең туган ягы Теләче районы Түбән Саурыш авылында ял итә. Шәһәр кызы булсам да, балачактан гел авылга тартылдым. Авылның табигатен, һавасын яратам. Төп нигезне ташламыйбыз, кайтып йөрибез. Җәй көне бакчада яшелчә җимеш үстерәбез, кыш көне сирәк кайтыла. Өйне әнинең бер туган энесе карап тора, диде Диләрә. Күңелеңдә авыр ташлар ятса, бөтерелсәң сары сагыштан. Агымы суга карап яша дустым, агымы су туктамый агыштан. Canım sızlansa da kişilerge qarab yılmaysin. Gümür ağışından hiç toktama, günelіңе sağış dolmasın. Taşlar to'xtatalmay аны, kirteler yok ağım sularga. Alga qarab yashi bilgan kishi hiç to'xtamas ağır yollardan. Ağırlıktan canın sızlansa da kişilerge qarab yılmaysin. Gümür ağışından hiç toktama, günelіңе sağış dolmasın. Tuğdırmasın yazmış salqınları, her vaqtda ağıp durğuz. Күз yaşlarını yutup yılamışa, yazmışlarga qarşı barğız. Ağırlıktan canın sızlansa da kişilerge qarab yılmaysin. Gümür ağışından hiç toktama, günelіңе sağış dolmasın. Tiş tırnağın bilen küreş dostay, ürüne kalsın ağım sulardan. Seni baxtli ömür kişirirsin, təmin tabıp uzğan yıllardan. Təmin tabıp uzğan yıllardan. Азат Фазлыев репетиция концертлары белән Оренбург якларында булып кайтты.
Күптән концертлар белән чыгасы килә иде. Шактый җырлар язылды. Аларны сәхнәгә чыгып җырламыйча, өйрәнеп тә шымарып та булмый ди Азат. Шуны да әйтергә кирәк, Фазлыевлар төркемендә бер кыз да юк. Шуңа күрә ризыкны егетләр үзләре әзерли. Гастрольдә бар да тәмле ди җырчы. Unutmasın Duzkay bu yazlarını, yazlarından tapkan nasılarını. Benim bilen belki kavuşmazsın, tik bar bir mini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarşıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir koyşan mini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarşıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir koyşan mini unutalmazsın. Yüreğimde damır şeyden indi, düşlerime girip güldün indi. Menderlerini kapılap yılamazsın, tiksin Duzkay mini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarışıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan mini unutalmazsın. Kışlar sıyırşıklar koytır, olmağaçlar ol şeşekler atır. Nazlarımdan kaçıp git almazsın, sen beni emini unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarışıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan mini unutalmazsın. Alıp taşlasan da ikinci yarşıya başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir kaşan mini unutalmazsın. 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 Ләйсән Ихсанова хәзерге вакытта ялда. Ялым каядыр чит илдә түгел, өйдә үтә. Иң рәхәт ял үз өемдә. Кышка төрле кайнатмалар әзерлим. Кичләрен гаиләбез белән шәһәр буйлап йөрибез, паркка чыгабыз. Ялларда авылга кайтабыз дип сөйләде безгә Ләйсән. Bugün eniktir ür yana, sihir
Нияз Хаматшин җиләк җыеп йөргәндә илһамланып бер җыр иҗат иткән. Бер өзеген сезгә дә укыйм әле. Кура җиләк, җир җиләк үсә урман буенда. Дус туганнар җыелыштык ике йөрәк туенда. Матур бит, әфәрин Нияз, чын мәгънәсендә җәйге җыр. Çiçekler arasından min seni izlep taptım. Bir kuruda koşuk buldum, bir kuruda yarattım. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. İkimizning muhabbet jeter eli ömürge, yazmışның yolları boylap atlasak idi birge. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. Canım sen mina kirek, bularımın her şak direk. Bari senin için gene yana bit benim yürek. Bari senin için gene tibe bit benim yürek. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. Birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. Yaratam seni dedim. Айрат Ганиев Казан шәһәрен иҗат итәргә уңайлы кала дип уйлый. Мәскәүгә яки башка зур шәһәрләргә чакырсалар, рәхәтләнеп анда да барыр идем. Киңрәк массаларга чыгып җырларга каршы түгелмен. Чөнки татар әсәрләре шундый көчле, аларны теләсә кайсы зур сәхнәдә башкарырга мөмкин ди Айрат Ганиев. Sina bulgan hislerimni gözlerimden anlarsın. Mehabbetin yolkınında benim bilen yanarsın. Yeneşemde sen bulganda min jirdeyin güçlüsü. Büyüklerde kanatlarsız şargada senetle. Nazga tulgan qarashlarım Yemizli yaşavime Bəxət elə şüşəm bulub Zilxar sil yaşagına Nazga tulgan qarashlarım Yemizli yaşavime Bəxət elə şüşəm bulub Zilxar sil yaşagına
Керек дейсен әзірмін мен Көшірерге долларны Яратуын қышқырырға Яңғыратып жиһанны Ярсып тепкен жүрегіме Yok berem senden boşqa Taşlamam da alıştırmam Seni bir koşan yokqa Nazga tuğan qaraşları Yanızlı yaşavıma Bəxətə şüşəm bulab Zinhar sen yaşagıma Nazga tuğan qaraşları Yanızlı yaşavıma Bəxətə şüşəm bulab Zinhar sen yaşagıma Sina bulğan xizlərimni Gözlərimdən anlarsan Məhəbbətinin yolqınında Mənim bilən yanarsan Yenəşəmdə sen bulğanda Min jirdəyin güclüsü Büyüklerde qanatlarsız Aşağıda sənətlər Лия Шәмсинаны ире Артур Маузер бик тә кызыклы свиданиягә чакырган. Яшь гаилә табигать кочагында атларда йөргәннәр. Табигать һәм атлар бу әйтеп аңлата алмаслык мөгъҗиза. Биредә син тынычланасың. Бөтен борчу мәшәкатьләр юкка чыга. Без бу урынга әле тагын килербез дип ышанам, диде Лия. Şemsinmi, qoli süngen yürekne Nega şemsinmi Kilele kirele, hür əli Jaram, jılab birsin üşütürse Titrendirse de jir silkimse de Hayırlısı deyip yılmay Dünyada şemsinmi Qoli süngen yürekne Nega şemsinmi Bir şey hisler yokqa gına Mağna izləgiz hər bir minutda Qorqma Bəxit qabılar zor dolqanday Dünyada şemsinmi Qoli süngen yürekne Nega şemsinmi Kilele kirele hür əli Kilele kirele hür əli Фәнзирә Хаюмовага җырлау сәләте әнисеннән күчкән. Без гаиләдә 3 кыз, мин уртанчысы. Әниемнең сәләте миңа гына бирелгән.
Һөнәрем буенча мин җырчы түгел, умартачы. Әмма кичкенәдән җыр моңга гашыйк булып үстем. Сәхнәгә иң беренче адымнарым 3 яшь чагымда булды, диде Фәнзирә Хаюмова. Гомерләр бит тиз узашу, агым сулардай тиз ага. Үкенемичә үткәннәргә, карап яшик тигалыга. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Кызганмагыз жылы сүзләрне, якыннарга, туганнарга. Мен савабын бирер Раббым, изгелек кылганнарга. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Яшнәп калык, яшәп калык, тик кунап без бу дөньяда. Маяк булып яшигәле, нурлар чәчеп дөньяга. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Елмай карап бар җиһанга, яратсыннар әле үзеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Раббым сиңа ярдәм бирер, бисмиллахтан башла көнеңне. Ринат Шихапов 22-23 яшьләрдә җырлар иҗат итә башлаган. Хореография училищесында укыганда баян, фортепиано сыйныфына йөрдем. Музыкаль белемем бар, ноталарны яхшы беләм. Көйләр үзеннән үзе туа. Йокларга ятам, башыма шигырьләр килә. Иренмәсәм, кагазга төшерәм, ди Ринат Шихапов. Ишеттегезме? Авылга фельдшер киләде бит. Әйләнешә килеп киттеләр. Киләләр дә китәләр. Киләләр дә китәләр. Туктале, манасы укыгандай, яшь өйрәнмәгәндәй. Шәһәр кеше нишләп торсын монда? Китәр. Тормый. Тормый безнең алдыга китә тормый. Шамыр чәчәк атканда, язгы матур чакларда, йөрәкләргә дәрт өстәлер, сызылып таңнар атканда. Шамыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парлап вальс басканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле ынтылмас чак шымыр
шымыр чәчәк атқанда, сайрар қышлар қойтканда, сүйген ярын тапқанда, ең көңілі ынтылмас шақ шымыр чәчәк атқанда, шымыр чәчәк атқанда. Кальян гармон тартқанда, яшьлек дәрте ташқанда, бәхетле парлар кушыла, шымыр чәчәк атқанда, шымыр чәчәк атқанда, хисләр тулып ташқанда, ике йөрәк бердәй тибәр, парлап вальс басқанда, сайрар кышлар кайтканда, сүйген ярың тапқанда, иң көңілле ынтылмас шақ шымыр чәчәк атқанда, сайрар кышлар кайтканда, сүйген ярың тапқанда, иң көңілле ынтылмас шақ шымыр чәчәк атқанда, шымыр чәчәк атқанда. Сайрар кышлар кайтканда, сүйген ярын тапқанда, иң көңілле ынтылмас шақ шымыр чәчәк атқанда, сайрар кышлар кайтканда, сүйген ярын тапқанда, иң көңілле ынтылмас шақ шымыр чәчәк атқанда, шымыр чәчәк атқанда. Дуслар, ниһаят көтеп алган мизгелләр килеп җитте. Мин лайыклы хитның июль ае җиңүчесен игълан итәргә әзер. Димәк, сезнең тавышлар ярдәме белән бу айда Ринас Шихаповның «Шымыр чәчәк атканда» җыры җиңүче булды. Ринасны чын күңелдән котлыйбыз, киләчәктә дә зур уңышлар телибез. Ә мин Эльвира Шакирова һәм безнең иҗат төркеме сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз.